35 местелер тас уян оттон бу каңас нәһелегер оттон бастыкы тас тутулук болар. Ол быгытын оттон олуктоктор даганы оттон бихи үддәгын үрәбит. Ол бу нәһелек бит бихене хамай кабыллар кабарты тугар тас объекттан нахватнотон нәһелек бу көстүтөсү чугып болду. Бу туак бар объекттар бит барыта бир маннык туак колор олдор бир кварталга иннегенен том бар томаннык компактный барыта бәбәт егер чугас болуктах. Ол быгытын бу 2014 жылдан бихи бу 2 жылга хамсаң өлеле хәммит манны ки программа килдереммит. Бу мантыгай бит олокка киреннерден хүддәгын үрәбит. Билген ато бастыкы олуга оңхолунна онтон 2-нче хүббе бир жылга оглар бут это юрилерәсе үксүгә дигәнен то ята каттан уямыт җете үләгә кирер юриләх бу хитамай китә боларын әренекә тәһәбит. Это бюджеты буллана бу кыттыгас булар. Бу улус өттен, оны республика өттен, ике өттен кыттыгас бюджетирование комитетинен тутулуктагы объекттар. Бу улус баһалгат бирен күдүгөттөн бу маннык уяннар тутулдан онна бителлер ге күдүгәтте. Ол быгытын оттон бихиманнык бу битек туалар камсаһының гөртүбәһен калып биттен төһүдәгән үрәҗәбит.